6 май көнне җирлегебез республика күләм ярышларны да кабул итәргә әзер булуын күрсәтте. Бу көнне балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе базасында 2007-2009 елгы яшүсмерләр арасында билбау көрәше буенча Татарстан беренчелеге узды. Әйтергә кирәк, республика дәрәҗәсендәге спорт бәйгесе район тарихында беренче тапкыр үтте. Төрле районнардан килгән 20 команда составында көрәшнең бу төрен үз иткән 236 егет һәм кыз чыгыш ясады. Шуларның 40-ы мөслимлеләр булу, җирлегебездә билбау көрәшенә игътибар зур булуы турында сөйли. Ярышны ачу тантанасында район башлыгы Рамил Муллин көрәшчеләргә җылы теләкләрен җиткерде. Билбау көрәше көрәшнең бер төре, татар көрәшеннән аермалы буларак, монда аяк белән көрәшүдә рөхсәт ителә. Монда инде безнең 20 командадан 236 кызлар һәм егетләр үлчәнделәр һәм катнашалар. 3 коверда бара инде, күргәнегезчә 3 коверда. Беләмдә ярышлар бара. Һәм инде теләп каласы килә инде көрәшчеләргә идарәхәтләр алмыйча гына матур итеп көрәшергә. Ярышларны Республика Билбау көрәше федерациясының башкарма директоры Хабир Хабибуллин һәм спорт директоры Владислав Васильев күзәтте. Алар көрәш бәйгеләренең иң көчле рухлы егет-кызлар өчен зур спортка баскыч ролен үтәвен ассызыклады. Билбау көрәш федерациясе республиканың шатланып килде. Мөслимгә ахыргы берничә елда мөслим көрәшчеләре Татарстан бәйгеләрендә, Россия бәйгеләрендә бик матур үсеш күрсәттеләр. Килеп, оргкомитет үткәргәндә без аңладык, мөслимдә була торган ярышлар, алар уңышлы үтүендә шикләнергә ярамаган. Ну, борьба на поясах, в принципе, впервые проводят. Очень, конечно, зал очень хороший. И руководство как бы все это организовало, все хорошо, отлично. Спортчылар бәйгегә зур әзерлек белән килгән. Командалар бик матур көрәш үрнәкләре күрсәтте. Мөслимлеләрнең монда ярышларда элек тә призлы урынга чыкканнары бар иде. Мин Актаныш районының 3-нче класс укучысы, мин көрәшне бик яратам һәм минем көрәшкә йөргәнгә 5 ел була. Көрәш миңа бик ошый, анда уңышлар алу һәм үзеңә ышансаң гел җиңеп була. Әгәр үзеңә ышану булмаса, беркайчан да җиңеп булмай. Әгәр үзең көндәшеннән курыксаң, куркырга кирәкми. Ул синең курккан сизә һәм сине җиңәргә мөмкин. Ярышларда катнашам һәм үзебезнең Актаныш районнарының көрәшкәндә дә урыннар алам. Занимаюсь борьбой с 7 класса. Очень люблю ходить на борьбу, тренироваться. Очень хороший тренер, хорошо тренирует. Люблю участвовать в соревнованиях. Бу юлда республика беренчелеген кабул иткән хуҗалар, мөслим көрәшчеләре күпкә өстен булуларын дәлилләде. Безнең район командасы беренчелекне яулады. Бу әлбәттә көрәшчеләрнең тренерлары һәм укытучылары Илнар Сәетгалиев, Айдар Хафизов, Альберт Шаймөхәмәтов, Илшат Фазлыев һәм Марат Габидуллинның да зур җиңүе булды. Бәйге барышында алар укучыларыннан ким дулкынланмады. Келәмгә чыкканда киңәшләрен биреп, һәр хәрәкәтләрен күзәтеп бәя биреп торды. Монда катнашам инде бала минем. Менә хәзерге моментта уже менә 3-нче кызлар арасында 3-нче чемпионым бар. Тагын бер ике призер булга тиеш Алла белсә, Худайдан уң итеп. Ну инде нәрсә әйтәс килә, менә ярыш әйбәт оештырылган. Мөслим халкы рәхәт итеп карап утыра. Без бу ярышка күптән хыялланадык, аны мөслимдә үткәрергә. Беренче заниматься итәбез безнең инде уже балалар арасында Россиядә беренче булган балалар бар. Шуңа без инде бу ярышны хыялландык мөслимдә үткәрергә. Аллаһка шөкер, пока балалар җиңеп бара, беренче урыннар, икенче урыннар күренә. Инде шул мөмкинлекне куллана идем, я бүген һәм физик бирделәр. Билбау көрәше буенча республика беренчелеге көрәшчеләребез копилкасына 5 алтын, 5 көмеш һәм 6 бронза медаль өстәде. Икенче урында Кукмара, өченчедә Түбән Кама районнары командалары. Мөнира Арсланова, Ләйсән Әхмәтова, Динар Нуритдинов, Мөслим телевидениесе.